Bugün Qozonda Xalqaro energetika forumu boshlandı. Onda Rossiya hem yakın chet ellerden aldığınғы texnologiyalar taqdim etilgan. Ilning 20 töbeginden hem Belarus Respublikası, Qozog'iston, Qirg'iziston, O'zbekistondan 80'den ortiq kompaniya kele. Forumning ochilish tantanasida Rustam Minixanov qatnashdi. 25 yil davomida uyushtirib keluvchi chorada bek muhim masalalarda hal etildi. Energetika tarmog'ini o'stiruv respublika uchun ustunlikli yo'nalish dedi u. Forumdan Ildar Safiyulin. Dereceli konaklar zor ekranға қолларын қоюға мақсус жайланмадан урғылып аппақ түтін шыға. Заманша технология һәм күшне тасвирлаган бу күренеш энергетика форумының рәсми рәвештә ачылышын аңлата. Форум вакытында видео элемтә Татарстанда газ һәм крио ягулык станцияларында ачтылар. Яңа объектлар Лаеш, Питрәч, Алабуга һәм Менделе районнарында эшли башлады. Хәзер республикада 47 газ ягулыгы салу станциясы бар. Тирә юнгә тискәре йогынты кими дигән сүз. Рөстәм Миниханов энергетика тармагының өстенлекле юнәлеш булуын билгеләп үтте. Республика ведется активная работа по модернизации производства за счет внедрения современных технологий и оборудования. Реализуются проекты по развитию использования газомоторного и электрозарядной инфраструктуры. Бары сырада шекелдә зур уңышлар Yaxşı bütün күргәзмәләр барса да әйбәт. Энергетика күргәзмәсе Татарстанда 25 ел дәвамында оештырылып килә. Ул хәзер илдә иң дәрәҗәле форумнарның берсе. Бу ел монда Россиянең төрле төбәкләре һәм чит илләрдән 80 компания вәкиле килгән. Продукт полностью российские комплектующие. Ясалган инде. Ясалган. Казанның энергетика җиһазлары җитештерүче оешмасы чит ил продукциясына алмаш булырдай аппарат ясаган. Аны төрле сәнәгать предприятиеләр электр энергиясен тигез итеп бүлү өчен файдалана. Ул нефть химиясендә киң кулланыла. Элек аны чит илдән алсалар, хәзер Курск белгечләре белән бергә Казанда чыгаралар. Импортозамещение алыштыру өчен без Россиянең аппаратларын үзенең продукцияләрдә кулланабыз. Яшелүзән компаниясе Татарстан рәисенә линияда утны эзеп тормыйча эшләп була торган җайланманы күрсәтә. Бу да чит илникенә алмаш ди ул. Быстрее экономия. Тиз арада эшләргә мөмкин. Бу техника белән оператор идарә итә, иң мөһиме электр энергиясеннән кулланучылар зыян күрми. Белорусиядән килгән белгечләр бу форумда 2нче ел катнаша. Алар югары көчәнештәге егәрлекне күрсәтүче җайланма уйлап тапкан өчен гран-при алганнар. Бу ел көнкүрештәге кирәк-яраклар тәкъдим иттеләр. Менә безнең кулыбызда хәзерге вакытта пышкы, аның ярдәмендә агачның югарыдагы ботакларын җиңел генә кисәргә мөмкин. Шунысы үзенчәлекле, ул беркайчан да тупасланмый, чөнки лазер ярдәмендә бик нык корычтан эшләнгән. Бер-береңә яңадан нәрсәләр уйлап чыгармас өчен бер-береңнең булган хезмәт файдаланып, тагын да алга барырга. Үз мендәгенә içindəgənə qoynab, alğa kitib bulmay. Энергияны дөрес сарыф итү, аны сакчыл куллану заманча технологияләргә генә бәйле түгел ди белгечләр. Моның өчен үсеп килүче буынга да аңлату эшләре алып барырга кирәк. Нәкъ шуны күздә тотып, мәгариф системасына уңыш концепциясе кертелгән. Аның нигезендә мәктәпләрдә энергетика сыйныфлары эшләп килә. Энергетик класслар ачып, анда безнең галимнәр килеп укыталар, лабораториягә чакыралар. Гомумән алганда бу юнәлештә эшне без башлап җибәрдек инде. Күргәнебезчә, менә монда заманча технологияләрдән тыш рус халык мәдәнияты белән дә танышырга мөмкин. Әлеге матур кызлар килгән кунакларны татлы чәй белән сыйлый. Инде алар тәкъдим иткән технологиягә килсәк, күп фатирлы йортларда урнаштырыла торган менә шундый счетчиклар тәкъдим итәләр. Аның үзенчәлеге шунда ки, ясалма интеллект ярдәмендә кулланылган энергия турында мәгълүматны язып, каядыр кулдан җибәрәсе юк. Ул автомат рәвештә системага китә һәм түләүләр дә шуңа карап килә. Күргәзмә 3 көн дәвам итә. 30га якын эшлекле очрашу булачак. Узган ел форум нәтиҗәләре буенча 80%ка якын катнашучы үзләренә яңа партнерлар тапкан. Ике як өчен дә файдалы килешүләр имзаланган. Ильдар Сафиуллин, Гадел Миңдубаев, Яңа Гасыр каналы.